Kadrlar barısında xəl итә. Минзәләдә сәнәгать, авыл предприятиеләре, мәктәпләр һәм социаль өлкә өчен белгечләр әзерләү турында фикер алыштылар. Татарстан Дәүләт Советының мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр буенча комитеты депутатлары шәһәр мәктәпләрендә һәм балалар бакчаларында заманча мәгариф технологияләре белән танышты. Мы теперь знакомы, чувствуйте себя как дома. Шатлык балалар бакчасына йөрүче нәниләр кунакларны каршыларга махсус әзерләнгән. Идел буе халыклары мәдәниятен өйрәнгәннәр, биюләр куйганнар. Кичкенәдән балаларны күп телләрне белергә өйрәтү мәгариф учреждениеләре эшчәнлегендәге төп юнәлешләрнең берсе. Миша, ничек итеп җавап бирәсең? Мин сикерәм. Алиса? Куян йоклый. Менә бу рус телле төркем бәйрүче нәниләр татарчада сөйләшә алалар. Депутатлар тематик күнегүләр белән шахмат зонасында бәяләде. Комитет рәисе Айрат Зарипов балаларның осталыгына үзе дә инанды. Гимназия укучылары да сокландырды. Инглиз телен Кембридж системасы буенча өйрәнәләр. Сынны сәнгать белән шөгыльләнәләр. Әсәр театрына йөрүчеләр чын актерлар кебек уйныйлар. Профессиональ кадрлар әзерләү буенча комитет утырышы Минзәлә педагогика күллиятендә үтте. Хәзер күллият мәгариф өлкәсендә зур ресурс үзәкләренең берсе. Булачак мөгаллимнәр эшче һөнәрләре дисциплиналары, физкультураны, телләрне, әйләнә-тирә мөхит фәннәрен укыту, робот техникасы буенча сәләтләрен күрсәтте. Бу безнең инде республика күләм. Безнең президентыбыз Рустам Нургалиевичның фикере буенча гамәлгә ашты. Тәкъдиме буенча һәм минемчә бу ресурс үзәкләренең киләчәге бик зур һәм алар әлбәттә үрсергә тиешләр. Булачак эшче һөнәрләре вәкилләре, инженер-механиклар ресурс үзәкләрендәге һәм предприятиеләрдәге заманча җайланмаларда осталыкларын чарлыйлар. Башлангыч мәктәпкә укытучылар әзерләйбез, тәрбиячеләр әзерләү процессы безнең ике телдә алып барыла һәм киләчәктә дә инде бу юнәлештә төрле чаралар ярдәмендә бу юнәлештә эшләүне дәвам итәчәкбез. Дәүләт Советы депутатлары Минзәлә Татар дәүләт драма театрында да булдылар. Театр музеен карадылар. Артистлар пандемия шартларында да тиешле таләпләрне үтәп, яңа спектакльләрне сәхнәләштерәләр. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары, Минзәлә районы.